Birinchi yıllarda әлеге курслар өлкәнең халыклар дуслыгы йортында башланып киткән иде. Аннары алар татар мәдәният үзәгендә дәвам итте. Ә моннан 10 ел элек алар шәһәрнең үзәк мәчетендә шөгыльләнә башлады. Бүген яңа уку елы башлану тантанасына birinchi yıllarda укып чыгучылар да килгән. Беләсезме, әгәр укырга тыңласаң, башта авыр, аннары соң ән укырга тыңласаң, турып китәсе килми, беләсезме? Шуның хәтле ул магнит кебек тартып тора. Тырышыгыз, укыгыз, авырлыгы юк, аннан үзеңнән Коран укый башлагачтан үзеңнән тартылган. Мактанып әйтәм, иртә намаз укыгачтан үзләр бит һәркем укып чыгам, Аллаһка шөкер. 18 ел эшләү дәверендә әлеге курсларда 400-дән артык кеше диплом таныклыгы алып чыккан. Укырга килгәндә кемнәрдер шикләнеп, булдыра алмам, укып булмас дип икеләнеп тә кергән. Ә үзендә ихтыяр кеше туплап укый башлагач, курку шөкләнүләр юкка чыккан. Менә беренче дәрескә үз-үзеңне җиңеп, менә монда килеп утыруы иң авыры. Үзегезне аннан соң утырган шайтаннарны җиңеп монда килү уже үзеңне җиңеп монда килү уже бер шатлык. Зур тормыш һәм укыту тәҗрибәсе булган мөгаллимәләр дә яңа укырга килүчеләргә үгет нәсихәт бирәләр, киңәшләре белән уртаклашалар. Гыйлем алу фарыз гамәл дигән, фарыз дигән шикелле өйне закон инде. Фарыз. Әгәр гыйлем алмасак без Аллаһ Тәгаләнең законын кемшілін үтемеген булабыз. Аллаһ Тәгаләнең беренче әмере кешеләргә, бәндәләргә җиткергән укы, Аллаһның исеме белән укый башла дигән. Менә шушы фарыз гамәлне үтәргә никтер соңга калабыз біз. Соңга калып килдек бит инде. Түгел безнең яшьләр дә бар. Шуңар күрә тырышырга кирәк. Әле укырга безнең вакыт бар. Ульян шәһәрнең Биләр мәдрәсәсе ректоры Ильяс хәзрәт Тиләвлин укырга килер алдан беренче чиратта теләк булугына җитми, ә ният кылуда кирәк ди. Нәрсәгә без бу мәдрәсәгә килдек? Аллаһның ризалыгын алырга. Башка өчен түгел. Әлеге курсларны узган ел тәмамлап чыккан Венера Измайлова укырга йөрүемне үземә Худайдан бирелгән бүләк дип кабул иттем ди. Дуаны белү, тормышны алып бару өчен диннең бик кирәге, ислам динен алып барырга кирәк дип әйтәм кызлар. Һәммәгез дә тырышыгыз. Кандас минем иптәшем, ул миңа да әйтте, әгәр бергә барабыз дип. Алан бик катокысы килә. Эш белән пока бергә киләлмәде. Мин мәтәм нисин атаяга. Курсларның җитәкчесе Асия ханым Мөлекова белдергәнчә, дәресләрдә әхлак, тәрбия темасына, татар телен өйрәнүгә дә зур игътибар бирелә. Казанның Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаган Варис Хаҗи Равилов яңа уку елы башланып җибәрү тантанасында чыгыш ясап, биредә утырган хатын-кызлар бу курсларга шәкерт булып киләләр, ә тагын 3 елдан инде исламны тирән белүче абыстайлар булып чыгачаклар дип, аларны мәчетләргә йөрергә дә чакырды.